Hayırlı erте, Татарстан дәүләт телевидениесінің яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Оня Гыйбадуллина. Бүген Татарстан халкы республиканың оешу көнен бәйрәм итә. 1990 елның 30 августында Республика Югары Советы ТАССРның дәүләт суверенлыгы турында декларация кабул итте. ССРның таркалганнан соң Татарстан Республикасы 1992 елдан бирле дәүләт составыннан чыкмый, ә Россия Федерациясы субъекты буларак яшәвен дәвам итә. Россия Федерациясы президентының Идел буе федераль округындагы тулы вакалатлы вәкиле Игорь Комаров республикабыз халкын Татарстан Республикасы көне белән котлады. Уважаемые жители и гости Республики Татарстан, уважаемый Рустам Нургалиевич, искренне поздравляю вас с Днем Республики и Днем города Казани, столицы Татарстана. В истории одного из самых красивых и исторически значимых регионов Приволжского федерального округа немало славных и героических страниц. Жители республики по праву гордятся своими земляками, национальным, культурным и историческим наследием, традициями. Татарстанцы славятся добрососедством, трудолюбием, смелостью и широтой души. Сегодня Татарстан в числе ведущих регионов нашей большой страны. Сердечно поздравляю вас с праздником, желаю благополучия и всего самого доброго. Россия Федерациясы Федераль жиыны Федерация Советы рәисе Валентина Матвиенко, Татарстан президенты Рөстәм Миннеханов һәм Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшинга республика көне уңаеннан котлау җибәрде. Анда Татарстан тарихының Россия дәүләтчелеге тарихында мөһим урын алып торуы, Идел һәм Чулман елгаларында урнашкан төбәкнең ил стратегиясын ныгытудагы әһәмияте белән бәян ителә. Котлауда республиканың барлык өлкәдә дә уңышлы үсеше өчен зур мөмкинлекләр тудырылуы хакында әйтелә. Татарстан Республикасы көне уңаеннан президент Рөстәм Миннеханов мөрәҗәгать итте. Бу бәйрәм туып үскән, гомер иткән гази җиребезгә карата ярату хисләребезне тагын да көчәйтә. Безне якынайта, берләштерә. Донбасста яшәүчеләрне яклауга һәм тыныч тормыш урнаштыруга юнәлтелгән чараларны хуплыйбыз. Татарстанлыларның бәрәкәтле хезмәте нәтиҗәсендә Россия Федерациясы президенты Владимир Путинның һәм хөкүмәтнең булышлыгы белән республикабыз үсә бара. Күп кенә икътисади күрсәткечләр буенча илнең алдынгы төбәкләре арасында тотрыклы урын били. Идел буе Болгар дәүләтенең рәсми төстә ислам динен кабул итүенә 1100 ел тулуны бәйрәм итү һәм Россия халыкларының мәдәни мирасы елын уздыру быелның иң истәлекле вакыйгалары булды. Бу уңайдан үткәрелә торган чаралар дәүләт белән диннең үзара хезмәттәшлеген, динара аңлашуны көчәйтүгә, телләр, мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләрне саклау һәм үстерүгә, Россия Федерациясының күп милләтле халкы бердәмлеген ныгытуга ярдәм итә диелгән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннехановның котлау мөрәҗәгатендә. Президент Рөстәм Миннеханов Кремльдә республиканың хезмәттә зур казанышларга ирешкән алдынгыларына Россия һәм Татарстанның дәүләт бүләкләрен тапшырды. Бүләкләнүчеләр арасында сәнәгать предприятиеләре, оешмалары вәкилләре, медицина хезмәткәрләре, иҗат әһелләре, хәйриячеләр, ватанны саклаучылар бар. Районнар яңа транспорт алды. Булар җиңел автомобильләр һәм автобуслар. Рөстәм Миннеханов билгеләп үткәнчә, авыл җирлекләр, районнар һәм шәһәрләр дәрәҗәсендә җайга салынган эш нәтиҗәсендә республикада кешеләрнең яшәү сыйфаты яхшыра. Әтнә һәм Нурлат районнар игенчеләре урып җыюны беренче булып тәмамлады. Шулай итеп, республика көненә зур бүләк ясадылар. Әйе, игенчеләр республика көнен кырларда киеренке хезмәт белән билгеләп үтә. Рекордлы күләмдә ашлык җыеп алу өчен барлык мөмкинлекләрдән дә файдаланып калырга тырышалар. Амбарларга барлыгы 4,5 миллион тоннага якын ашлык салынды. Уртача уңыш 1 гектардан 37 центнер. Ютазы районы игенчеләре дә уракта сынатмый. Агромир хуҗалыгы игенчеләренә 4000 гектардан артык мәйданнан уңыш җыеп аласы бар. Кызы культуралар амбарда инде. Бу көннәрдә сабан культураларын суктыралар. Бөртекле культуралар җирлекнең төрле урыннарында урнашкан. Тәҗрибәле комбайнчыларның 5 экипажы эшли. Уборка әйбәт бара, проблемалар юк. Бөтенесе дә җитеш. Запчастлар бар, тоткарлык юк, бернинди дә бөтен әйбер дә бар. Әйбәт, нормаль, урожай әйбәт.
Быел һәр гектардан 40 центнер ашык җыела. Бертек киптерү комплексы сәгатенә 30 тонна ашык эшкәртергә сәләтле. Складлар 15 000 тонна ашык саклый ала. Ашык базарындагы бәяләр генә әлегә сөендермәй. Хәзер алар җитештерүнең үз кыйммәтеннән түбәнрәк. Урып җыю хәзер бара инде үз темпы белән булай. Без үзебез канәгать. Игеннәрнең өлгерүе белән җитешеп барабыз. Хәзер где-то 35% biz площадьны, зерновайларның площадьын, бертекле культураларның площадьын 35% җыеп алды инде. Бу хуҗалыкта яхшы икмәк әрәмгә китми. Сөт комплексында 2000 ярым мөгезе эретерлек исәпләнә. Шуларның 800 савым сыерлары. Уртача тәүлеклек савым 16 тонна. Бу балансланган рацион нәтиҗәсе. Республиканың көньяк чыгышында яңгырларны бик көтәләр. Август кырлыгына карамастан, туфракны тирәнтен эшкәртүгә, көзге чәчүгә керешкәннәр. Киләсе ел уңышы өчен 1000 гектардан артык мәйданны сыйфатлы итеп вакытында чәчәргә кирәк. Районның яшьләр экипажлары яшь комбайнчыларның хезмәт кешесен данлыйбыз 14-нче республика конкурсы финалына чыгарга дәгъва итә. Безнең телерадиокомпания, Авыл хуҗалыгы министрлыгы, Казан аграр университеты уракның абсолют лидерларын урып җыю төгәлләнгәннән соң ачыклыйлар. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Альберт Софиуллин, Илдар Софиуллин, Татарстан яңалыклары, Ютазы районы. Иннополиста төбәк массакүләм мәгълүмат чаралары форумында милли массакүләм мәгълүмат чараларының үсеш перспективалары турында фикер алыштылар. Форумда Россиянең 30-дан артык төбәгеннән өлкә, район һәм махсуслашкан мәгълүмат чаралары җитәкчеләре катнашты. Федераль җыенның Дәүләт думасы, этникара журналистика гильдиясе, төбәкара иҗтимагый оешмасы, иҗтимагый палата вәкилләре аерым темалар буенча фикер алышуларны оештырды. Форум Татмедиа Республика матбугат һәм массакүләм коммуникацияләр агентлыгы инициативасы белән үткәрелде. Бүген Казан автобус маршрутларында шәһәр турында татар һәм рус телләрендә тарихи мәдәни аудиогид эшли башлый. Шулай ук җәмәгать транспорты заманча дизайн белән бизәлде. Проектның концепциясе Казан мэриясе тарафыннан эшләнгән. Ул 12 автобусны аерым алганда 4 автобус маршрутында 3 автобусны кылачлый. Җәмәгать транспортында барганда шәһәр халкы һәм кунаклары Казан микрорайоннары бистәләре, тарихи шәхесләре, урам исемнәре, топонимнар, шәһәрнең уникаль урыннары, парклар, һәйкәлләр, тарихи биналар турында кызыклы мәгълүмат белә ала. Шулай ук аудиогид сирәк ишетелә торган мәгълүматны да үз иченә ала. Бу шәһәр риваятләре, гореф-гадәтләр, вакыйгалар, күренекле урыннар, кызыклы фактлар, социаль инфраструктураның мөһим объектлары һәм танылган шәхесләр турында хикәяләр. Моннан тыш аудиогид текстларының барлык вариацияләрен гомумән алганда аның тулы версиясен алга таба аудиоязмалар рәвешендә махсус ресурста ишетергә була. Моның теләге булган һәркем автобусларда урнаштырылган QR-код аша түләүсез тыңлый ала. Әгерҗи районындагы Кызыл Наратлыкта үткән халыкара пленер Россиянең төрле төбәкләреннән һәм якын чит илләрдән 50-дән артык танылган рәссамны җыйган. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Уннан артык Россия төбәге, 50-гә якын рәссам. Барысы да Әгерҗи районына олы бүләк ясады, 50 рәсем. Рәссамнар 15 көн дәвамында 50-дән артык картина һәм этюд язу өчен бөтен көчләрен куеп эшләде. Киләчәктә аларның эшләре мәдәният белемен күтәрү өчен Әгерҗи районына бүләк ителер. То есть здесь есть представители и Башкортостана, Чуваши, России. Биредә Россиянең төрле почмакларыннан рәссамнар җыелган. Минемчә, бу безнең өчен бик мөһим, чөнки рәссамга үз эшенә башка планда карау өчен тәҗрибә алмашу бик мөһим. Бу 15 көн эчендә барысы да бер-берсеннән тәҗрибә алды. Монда бик күп популяр рәссамнар да булды, ләкин бер-берсе белән эшләргә бу берничек тә комачауламады. Кызыл Наратлык Ижнең Камага куя торган искиткеч мотор урында урнашкан. Рәссамнар 36 градуслы эсседә эшли. Кояшның кыздыруына чыдарлык түгел. Шунда да кыл. Каләм осталары иртәнге сәгать 4-тә этюдлар яза башлыйлар. Шулай ук кояш баешын һәм айлы төннәрне язалар. Бу биштәнең матурлыгын бер күргән кеше оныта алмый. Чөнки монда безнең Шулманның иң киң җире, монда тау итәкләре, монда шундый йырганаклар һәм инде әлбәттә халкы. Бу күп милләтле шушы биштә зур авыл дип әйтик инде. Монда ширкәү дә бар, монда мәчете дә бар. Һәм инде без Алмалы дигән ял йортында 50 рәссам
Рәсәйнең төрле төбәкләреннән җыелып иҗат иттек. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Пленерда катнашучылар этюдлар гына язмыйча үз тәҗрибәләре белән дә уртаклашалар. Шулай ук Кама ярында ачык масса күләм пленер узды. Аның кысаларында теләге булган һәркем рәссамнарның ничек эшләвен күзәтә, алар белән сөйләшә ала иде. У нас очень слаженная команда, четко работают главы поселений, которые постарались передать колорит. Безнең команда бердәм. Җирлек башлыклары да төгәл эшли. Рәссамнарның берничә халыкның тормышын чалдыруына без бик шатбыз. Монда татарлар да, руслар да, удмуртлар да, барлык халыклар да нәкъ дуслыкта һәм татулыкта яшәргә тиеш дип саныйбыз. Рәссамнарны бик җылы кабул иттеләр. Без бит татарлар һәм безнең өчен бөтен Россиядән һәм дөньяның төрле почмакларыннан рәссамнарны кабул итү зур мәртәбә. Пленер федераль проектны гамәлгә ашыру кысаларында уза. Быел Салават күпере сәләтләре балалар иҗат йорты федераль конкурста ярты миллионга якын сумлык грант отты. Проект президентның мәдәни башлангычлар фонды тарафыннан бирелгән Россия Федерациясе президенты грантыннан файдаланып гамәлгә ашырыла. Искәндәр Гамалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны дәвам иттерәбез. Казан авиация заводында зур реконструкция эшләре бара. Ул технологияны камилләштерергә, җитештерү күләмен арттырырга мөмкинлек бирә. Заводка белемле белгечләр дә кирәк. Хәзер предприятиедә яңа кадрлар туплау бара. Бу кешеләр куллары белән хәрби һәм пассажирлар самолетлары җыела. Шул исәптән легендар Ту-160 самолеты дөньяда иң көчле хәрби очкычларның берсе. Мансур Габделвәлиев заводка 1978 елда эшкә килгән. Менә 45 елга якын инде шунда эшли. Мин бу эшне яраттым яшь чагыннан ул. Яшь чагыннан. Минем әткәй мәрхүм электрогазсварщик булып эшләде авылда. Әйтәдер, улым, менә ирен әле. Сварщик булырсың. Кирәге чыгар дип. Менә хәзер бик үкенәм. Бер мәртәбә тотып та карамадым мин дирижабльдән сварщикны. Безнең анда бар иде Габдрахман абый мәрхүм. Дакарны участок бар иде, шунда кереп утырадыр инде. Кичкенә чагыннан ул. Аның эшләгәнен карап утырады. Менә шуннан яратып китте менә шул хәдәрне дә. Бу кадым менә тукырга укыдым да. Хәзер 5-нче разряд. Минем техникумны бетердем, заводской техникумны бетергән. Мастер булып эшләп килмәде. Станокны яраткач, без станоктан эшләдем. Ул үзенең укучылары белән дә горурлана. Шуларның берсе Александр Архипов. Токар бу цехка 3 ел элек килгән. Заводта һәр яшь хезмәткәрнең үз остазы бар. Алар ярдәмендә тәҗрибә туплыйлар. Говорит мой наставник. Остазым миңа, мин 45 елга якын эшлим һәм шуның кадәр укыйм да ди. Әгәр мин нәрсәне дә булса аңламасам, шунда ук аңа мөрәҗәгать итәм. Бер кайчан да баш тартмый, булыша. Завод алдына елга 10 Ту-214 самолетын җиштирү бурычы куелган. Бу предприятиегә яңа кадрлар кирәк дигән сүз. Инженерлар һәм эшчеләре, станокларда эшләү буенча белгечләр, токар, фрезеровщиклар, операторлар. Находимся на заключительной стадии. Без федераль максатчан программаны гамәлгә ашыру өчен предприятиене реконструкцияләрнең соңгы стадиясендә торабыз. Хезмәт шартлары яхшырды, югары технологияләр кулланыла, яңа станоклар урнаштырылды, җиштирү корпуслары төзекләндерелде. Аларда эшләү өчен белемле кадрлар кирәк. Предприятиенең бурычы эш урынында гына уңайлык тудыру түгел, ял итү өчен корпоратив ял базасы каралган. Сәламәтлекне ныгыту өчен профилакторида дәвалау процедураларын узарга була. Тракны арендага алган хезмәткәрләргә предприятие аренда түләвен өлешчә каплый. Ипотекага алынган тракның 50%-ында предприятие үзе түләй. Фарис Мөхәммәтов, Эльвира Фәйзуллина, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Казан федераль университетының Олабугадагы институты филиалының спорт сәламәтләндерү лагере базасында Донецкий халык республикасыннан килгән балалар өчен белем бирү сменасы тәмамлана. Биредә балалар ял итеп кенә калмыйча булачак һөнәрләрен дә билгели алды. Югары уку йортлары укытучылары, мәктәп укучылары өчен лекцияләр, осталык дәресләрен үткәрде, тәҗрибә уртаклашты. Фәнни коллаборация йортында балалар мультфильмнар төшерүдә катнашты. Шул рәвешле график дизайн нигезләрен үзләштерде. Аның коллекциясендә 100дән артык курчак бар. Һәрберсенең үз тарихы, үзенчәлекләре бар дип сөйли Түбән Камадан курчаклар ясау остасы Елена Суворова. Берничә ел элек хатын курчаклар ясау буенча осталык дәресләренә йөри. Шул вакыттан бирле курчаклар ясау белән мавыга. Коллекциядә нинди курчаклар бар һәм аларны ничек ясау серләре турында ул хәбәрчебез белән дә уртаклашты.
Еленаның бүтін фатиры Курчак музейы кебек. Аларны Елена ханым берничә ел элек ясый башлаган. Беренче эше аның өчен талисманга әйләнгән. Берничә ел эчендә коллекцияга дистәләгән яңа курчак истәлгән. Елена аларны күргәзмәләрдә бүләк итә яки сата. Бигрәк тә Казанда яшәүче өлкән яшьтәге пар исендә калган. И подошла она такая, так ручки сложила, да, и к мужу обращается. Купи мне, пожалуйста, вот эту куколку. Я у тебя больше на день рождения ничего не попрошу. Бер курчак ясауга берничә атна вакыт китә. Башта Елена персонажның нинди булачагын һәм аның ничек киенәчәген уйлый. Чын натураль материаллар, тукымалар куллана. Выкройка, готовишь материал, из которого она будет. Үлчәмләрне билгелисең, материал әзерлисең, тыгыз, яхшы сыйфатлы тукыма сайлап алам. Курчакның киемнәрен, тегү, йөзен, чәчләрен, күзләрен ясау күп вакытны ала. Һәр курчакның үз холкы бар дип саны Елена. Кайберләрен ясауы бик җиңел, ә кайберләрен ясаганда күп уйланырга, эзләнергә туры килә. Иногда бывает так, что начинаешь куклу шить, она не дается. И просто ее приходится откладывать и заняться чем-то другой. Да. Хәзер Елена Казанда ноябрь айында узачак яңа күргәзмәгә әзерләнә. Инде берничә яңа курчак ясарга өлгергән. Яңа хыялларын чынга ашыра. Ләлә Зайнуллина, Фируза Насырова, Светлана Шумкова, Илья Челноков, Татарстан яңалыклары. Шарылышыбызны дәвам итәбез. Казан полиция хезмәткәрләре мәктәпкә җыенырга ярдәм ит Бөтен Россия акциясенә актив кушылды. Белем көн алдыннан алар күп балалы һәм аз керемле гаиләләрдә булды. Полиция хезмәткәрләре укучыларны якынлашып килүче 1 сентябрь белән котлады. Алар барлык гаиләләргә дә буш кул белән килмәде. Балаларга мәктәп формаларын, уку язу әсбапларын, букчалар бүләк итте. Әлеге күркәм акциядә хокук саклау органнары вәкилләре ел саен катнаша. Саумы мәктәп тагын 2 көннән яңа уку елы башлана. Татарстан радиосының иртәнге турдан туры эфиры мәгариф темаларына багышланды. Республика мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин уку елына әзерлекнең торышы, яңартылган мәгариф стандартларындагы яңалыклар, яңа ачылган мәктәпләр, мәктәпкә яшьтәге балалар учреждениеләре, иминлекне саклау өчен җиһазландыру һәм ковидтан саклану чаралары турында сөйләде. Август конференциясе бердәм дәүләт имтиханнары йомгакларына аерым игътибар итте. Радио тыңлаучыларның, укытучы һәм тәрбиячеләрнең абруен көчәйтү, ата-аналарның җаваплылыгын арттыру. Яшь буында ватанпәрвәрлек тәрбияләү юнәлешендәге сорауларга җавап бирде. Студия кунагы безнең дә кайбер сорауларга ачыклык кертте. Илсур Гәрәевич, хәерле иртә. Хәерле иртә, исәмсез? Мәгариф учреждениеләре уку елына ничек әзерләнде? Яңа уку елына мәгариф учреждениеләренең әзерлеге яхшы. Әйткәнемчә, безнең җәй буе шушы яңа уку елына әзерлек эшләре дәвам ителде. 344 объектта безнең ремонт эшләре алып барылды. Шуларның 67-сендә сез аны беләсез инде федераль үзәктән акча бирелде 2 миллиард 300 миллион сум. Миллиард ярымы безнең республика тарафыннан бирелде. Бу мәктәпләрдә 14 юнәлеш буенча әйтергә кирәк, шушы ремонт эшләре алып барылды. Хәзерге вакытта ремонт эшләре тәмам. Мәктәпләр әзер. Һәр мәктәп үз балаларны көтә. Әлбәттә, монда укытучылар, әтиәниләр барсы да инде исән-сау яңа уку елын башлап җибәрергә әзер. Иминлекне саклау җиһазлары белән тәэмин ителеш ничек? Узган елдан безнең инде бу эш башланды. Хәзерге вакытта менә шушы мәктәпләрдә, балалар бакчаларында балаларның сәламәтлеген, аларның иминлеген саклау йөзеннән капиталь ремонт булган мәктәпләрдә коймалар алышынды. Аннан соң яңадан камералар куелды. Яңадан менә шушы бер тапкыр тикшерелеп каралып чыгылды. Кнопкалар дип әйтик, алар безнең һәр мәктәптә бар. Әгәр дә нинди булса, һәр килеп чыга икән кнопкага басу буенча. Нәгъмән видеокамералар һәм паспорт, куркынычсызлык паспортлары, аннан соң эвакуация планнары бөтенесе әзер. Алар буенча әлбәттә бу яңа уку елына әзерлек эше алып барылды. Иң мөһиме, безнең мәктәпләрдә балаларның сәламәтлеген саклау, әле бит ул паспортлар, эвакуация планнары булу гына түгел, ул безнең һәрбер әтиәнинең, һәрбер баланың, укытучының, мәктәп җитәкчелегенең үзенең эшенә, үзенең укыган җиренә яхшы итеп карауга, әйтергә кирәк, бик
сизгер булуыннан тора. Шуңа күрә без яңа уку елында мәктәпләрдә менә бу юнәлештә эшне тагында көчәйтергә тиешбез. Иң мөһиме мәктәп территориясенә чит кешеләр кереп, алар мәктәптә йөрергә тиеш түгелләр. Бар тик балалар һәм әтиәниләр генә. Ковид укыту процессына тискәре йогынты ясамасмы? Пандемия бер кайда китмәде. Белгәнегезчә, ул күпмедер җәй айларында юкка чыгып торды дип әйтикме соң инде, кимеп торды. Хәзерге вакытта аның грибы да килеп чыгып тора, ОРВИсы да, башкалары да. Шуңа күрә без барбыз да менә узган уку елында эшләгән кебек фильтрлар иштырабыз. Һәр мәктәптә алар безнең бар. Маскалар куллану, фильтрлар аша үткәрү. Әгәр дә укучы яисә укытучы температура белән килә икән мәктәпкә, борыннан ага икән, учракта без аны кире кайтарып җибәрергә тиешбез. Менә шундый формада гына без мәктәпләргә килгән балаларның һәм укытучыларның сәламәтлеген саклау өстендә эшне алып барабыз. Бу үзен аглаган бер чара һәм ул быел да шул формада булырга тиеш. Иң мөһиме без сакланырга тиеш. Бу инде безнең классларны чистарту, юу, аннан соң форточкаларны ачып, тәрәзәләрне ачып, җилләтү һәм башка эшләр. Алар башта билгеле һәм алар һәр көнгә мәгълүм эшләр. Яңартылган мәгариф стандартларының үзенчәлекләре нәрсәдә? Быелгысы уку елында безнең 1 һәм 5 сыйныфларда яңартылган мәгариф стандартларына күчү була. Белгәнегезчә, бу безнең узган уку елында кабул ителгән иде инде. Без 50 мәктәптә бу стандартлар буенча эшне алып бардык. Хәзерге вакытта кадрлар әзерләнгән, укытучылар үзләренең квалификацияларын күтәрделәр. Безнең бу дистанцион формада укуда булды, булай килеп тә уку булды. Моның әллә нинди куркынычлыгы юк, чөнки иң мөһиме без бу яңартылган стандартларда тәрбиягә игътибарны бирергә тиешбез. Тәрбия мәсьәләләре турында күпме генә әйтсәк тә, әгәр дә без аны урыннарда, мәктәпләрдә, бакчаларда, аннан соң инде әйтергә кирәк, һөнәри белем бирү учрежденияларында җиренә җиткереп эшләмибез икән, моның бу кәгазьдә генә кала торган бер булачак. Шуңа күрә телләрне укытуында каралган, безнең татар теле ул дәүләт теле буларак укытылу мөмкинлеге бар. Моны әтиәни үзе сайлап ала. Безнең татар әтиәниләренә әйтәсе килгән киңәшебез, фикеребез шул. Иң беренче чиратта татар телен туган тел булып укыткан әтиәниләр шул ук юнәлештә калырга тиешләр, укысыннар, укытсыннар, тәрбия алсыннар, телгә булган мәхәббәтне арттырсыннар. Моның өчен бөтен шартлар бар. Без быелгысы уку елында әзерлек чорында менә җәй аенда күргәнегезчә укытучылар белән, аннан соң балалар бакчалары мөдирләре белән, әйтергә кирәк, мәгариф хезмәткәрләре белән 16 августта гына үткәрдек яңадан бик зур форум телләр буенча. Анда төрле мастер-класслар күрсәтелде. Хәзерге вакытта яңа уку елына яңартылган стандартлар буенча уку өчен шартлар барысы да бар. Күп кенә программалар федераль исемлеккә кертелгән, әтиәниләргә куркырга һәм үзләрен шөбһәгә салырга бернинди нигез юк бүгенге көндә. Илсур Гәрәевич, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры Илсур Хәдиуллин белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, сау сәламәт булыгыз. Бүгенге бәйрәм мөбарәк булсын.